Татмедиа бинасында урнашкан әдәби кафеда язучы Аида Хайретдинованың «Кышкы юл озын иде» китабы тәкъдим ителде. Бу Казан утлары китапханасы сериясендә чыккан 16-нчы китап. Бу турыда тулырак Ләлә Зәйнуллина дәвам итә. Татар телендә китап чыгу зур сөенеш. Иң мөһиме ул киштәдә ята торган түгел, ә кулдан кулга йөреп укыла торган китап. Соңгы арада чыккан татар китапларының 70% менә шу кисә китапларның 70% сатылып бетте. 2 ел элек ошо казанатларының кисә китапларын булдыру идеясе барлыкка килгән иде. Һәм менә 2 ел эчендә инде 17 китап дөнья күреп килә икән. 17-нчесе шушы көннәрдә генә типографиядан чыгарга тиеш. Аның үзенчәлеге шунда, ул беренчедән әйткәнебезчә инде форматы белән кызыклы, заманча, уңайлы. Икенчедән инде сатып алучы өчен арзанлы, шулай ук китап сатучылар өчен бик кызыклы проект булып чыкты. Һәм инде безнең күп кенә авторларыбыз бүгенге көндә китап чыгарырга чыгып киткәндә, аларга да бик яхшы булды. Әлеге сериядан чыккан 16 китапның 3 авторы Башкортстанныкы. Безнең сәнгатебезне, әдәбиятыбызны, тарихыбызны карасак, тарихыбыздагы бай мирасыбызны Башкортстан татарларыннан башканы күз алуда мөмкин түгел. Әгәр дә Башкортстаннан чыккан әдипләребез, шагыйрьләребез, җәмәгать эшлекләребез булмаса, безнең бәлки сәнгатебез, әдәбиятыбыз бик ярлы булыр иде. Бүгенге көндә дә безнең Башкортстанда бик күп язучыларыбыз, шагыйрьләребез бар. Һәм шуларның китапларын монда Татарстанда нәшр итү. Алар өчен дә зур әһәмияткә ия. Авторның китабындагы повесть һәм хикәяләрендә заманның төрле кешеләре тасвирлана. Китапка 8 хикәя һәм 1 повесть кергән. Аида Хайретдинова яңа автор. Күп еллар республикада нәшр ителүче басмалар белән хезмәттәшлек итсә дә, иң укылганы әлеге китабы. Укучы бик җиңел генә берничә язмышны үзенә кабул итә ала. Менә шушы ягы һәм бик җиңел эш юланы. Теге көчләп тә бирми бу әйберне. Көчләп тә тапмый укучыга. Менә шушы әйбер ошады миңа. Китап тәкъдим итүче арасында «Кышкы юл» китабыннан өзекләр укылды. Кыш бабай күчтәнәчен алырга да мөмкинлек чыкты. Ләлә Зәйнуллина, Иван Худяков, Татарстан яңалыклары.